Бұрын заманда, кәжә команда, сайысқан сутник, үрдәк үрәтник, бақадисәтник булганда, булган ди бер кеше. Аузында булган ди бары бер генә теше. Ашый алмый, тын чыккан, аптырагач төн чыккан. Шуннан торган ди бу иртән, тапкан ди бер тишек чабата. Җиткән яңа сукыр тышкан. Дип китте ди бу каһар суккан. Барын иде дә чабып, кешесе калдавы.